Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Ул шундый да салмак, тыянкы ки, тын зилзилә булып канда гүли, кайтмаган үч кебек. Бу еники. Кояш байганда төсләр үзгә, яңгырашы үзгә, соңгы көйнең. Бар да кыю булган чакта сүздә эндәшмәвен сагынам еникинең. Хәтта офыкларда күчәр эзе, күк сикерә өскә, дөнья чүгә. Әрсез җилләр кискән чакта күзне мин сыенам Улпат еникигә. Нәфес кулы булып тез чүккәндә, бил бөккәндә күндәм иле көне. Телдән язып тыныч йоклар өчен онытырга кирәк еникине. Әллә кайдан өне ишетелә. Килер диме дөнья игә. Шартлатылган кизләү кебек тибә җиз каңгырау анда, еникидә. Хәйрле кич, кадерле дуслар, хөрмәтле тамашачылар. Халкыбызның büyük yazучысы Әмирхан Еникинең тууына 110 ел тулуга багышланган әдәби музыкаль кичәбезне башлыйбыз. Әлбәттә инде, гадәт буенча әдипкә арналган истәлекләр дә тыңларбыз, ияләмәләр дә булыр, Еники хуш күргән җырлар да яңгырар. Һәр язучы үзенең әсәрләрендә яши. Шуңа күрә бүгенге кичәбез дә Еникинең үз хатирәләренә, үз фикерләренә үрелеп барыр. Аның үлмәс әсәрләреннән бизекләр тыңларбыз. Мырзаларга мырзаның рухи дөньясына якынаерга омтылырбыз. Аның гаҗәеп моңлы теленә сокланырбыз. 22 елның гаҗәеп килгән җәендә булса кирәк, мин кабат кемгәдер утырып Каргалыга кайттым. Ишек алдына үтеп торган тастан төшүмә француз бөркәнчек ябанган җиңгәчә яшь килен җәһәт кенә каршыма килде дә, шүгенеп реверанс ясап миңа "Исәнмесез, кече мырза" дип кулын сузды. Мин бу көтелмәгән хәлдән шактый югалып калдым. Кызарып, каушап кына җиңгәчәгә кул бирдем. Мәгәр шул минутта гына аның булай зурлап күрешүен ничектер аңлап та җиткермәдем. Тик Birazdan gına, minем бәләкәй башыма килеп җиткәндәй булды. Кара, мин мырза икән бит. Кече мырза. Менә ни өчен җиңгәчәй минем белән гафу итегез, 13 яшьлек манка малай белән шүгенеп, ике куллап күрешкән икән. Шулай итеп мин зур хөрмәткә лаек булдым. Дөрес, мырза булуның хәзер эш тиенлек тә әһәмияте юк. Шулай да борынгы гадәт буенча мырза дип зурлап да шуны онытып бетермәгәннәр имеш. Минем туып үскән җирем икәү. Каргалыда туганмын, Дәүләкәндә үскәнмен. Дәүләкәнне мин Каргалыга караганда күп мәртәбә яхшырак беләм. Әмма Каргалы ул минем туган туфрагым. Бөтен нәсел-нәсәбем шунда яшәгән. Барлык якын һәм ерак кардәш урым да шунда яшиләр иде. Минем кулда атакайның тезеп калдырган шәҗәрәсе саклана.
Башына Еникеевлар нәселеннән хөрмәтле булган бабаларыбызның исемнәре һәм кайдан чыгышлары дип язылган. Иң баштагы 4 кырлы беренче шәкел эчендә Ансуар Еникеев исеме. Бу Темников өязендә яшәп, шунда вафат булган бабабыз икән. Аның улы Бәшәр Еникеев Темниковтан башкорт җиренә беренче килеп утырган бабабыз була. Мине бүлем белән түгел, күпрем белән янәсе бер тамырдан дип, менә тарихчылар, безнең бер Абдуллин дигән тарихчыбыз бар иде, менә шул язып чыкты ул турыда. Мин үзем ул хакта ишеткәнем дә юк, белгәнем дә юк, укыганым да юк иде. Дөрес, мин күпренне иҗатын белә идем, биографиясын да белә идем, күпреннән татарлардан чыккан кеше икәнен дә белә идем. Ләкин бер вакытта да ул зур танылган язучысы ул, заманында ана шул Чехов, Бунинлар белән бер дәрәҗәдәге язучы ул. Ләкин нинди дә безнең тамырлар каядыр тоташадыр дигән нәрсәнең минем башыма да килгәне юк иде. Аны менә шул безнең казынырга, төпченергә яратырга торган тарихчыларыбыз казып чыгардылар. Безнең тамырда шундый кызынчаклар дигән бер тармак һәм күпреннең әнисе ягыннан чыгышы шушы тармактан икән. Менә шулай иттереп мине күпрен белән бәйләделәр. Нәрсә әйтим инде? Мин аларга каршы түгел. Минем күп әйберләрнең нигезендә нинди дә булса күргән я ишеткән әйбер ята, вакыйга ята. Бер эпизод, бер вакыйга ята. Мин 25-нче елларның 2нче яртысында 25-нче белән 30-нче еллар арасында бер кадәр әдәбиятка керә башлаган кеше идем. Ләкин мин анда бер аягым белән керсәм, икенче аягым белән керә алмыйча калдым инде. Чөнки 30-нчы елларның башларыннан бик нык үзгәрде ул әдәбият, сәнгать дөньясындагы хәлләр, сәясәт, атмосфера. Һәм мин аны шул кинәт булган шул үзгәрешкә тиз генә яраклаша алмадым. Һәм мин әдәбияттан китәргә дә мәҗбүр булдым. Менә андан инде мин яздым, бала дигән хикәяне әйтик, бер генә сәгатькә дигән хикәяне, һәм менә бу хикәяләрендә нигезендә нинди дә булса күргән яки ишеткән нәрсә ята. Менә шуңа күрә минем күп әйберләрем ана шул күргән ишеткәннәрдән чыгып язылган әйберләр инде. Әмирхан Еники гомере дәвамында чәчмә әсәрләр язса да, рухы белән ул шагыйрь. Аның әсәрләрендәге ичке моң яки шигырь кысаларын җимереп, табигый агымында безнең йөрәкләребезгә ирешә. Бик дөрес, чөнки Еники ул гаҗәеп ихлас әдип. Аның әсәрләрендә бер бөртек рия да, ялган да юк. Һәм хәзер без, кадерле тамашачылар, сезгә искиткеч юксыну белән өретелгән җиз кыңгырау хикәя истәлегеннән бер үзек тәкъдим итәбез. Минем китаплар шүрлегендә тавыш өнсез генә җиз кыңгырау тора. Кайчандыр моннан күп еллар элек туйга яки кунакка барган чагында ул кара дугага тагылган килеш ат башында йөри иде. Хәзер кара дуга да юк. Кара дугага тагылып барган ат та юк. Хәтта атны юыртып барган хуҗа үзе дә юк. Менә җиз кыңгырау ничектер торып сакланып калган. Әллә нидә бер мин аны кулыма алып, чак кына селкеп карыйм. Җиз кыңгырау шунда ук телгә килгәндәй дәртле тавышын чыгара. Зың-зин, зың-зин. Нәкъ менә кара дугада чактагы шикелле чыңлап, яңгырап китә. Һәм күз ачып йомганчы мине күз ачып йомганчы артка көмештәй саф яшүсмер чагыма күчерә дә куя. Гаҗәп, вакыт дигәнең һич кенә дә буйсынмый икән бу җиз кыңгырау алдында.
Менә бит хикмәт, Вакыт аны әз генә ичмасам үзгәртә алмаган. Җискыңгырау, һаман да шулай, көмештәй саф, чынлап, бөтен бүлмәне яңгырата. Һәм шундук Нигъмәтулла абзыкайның җырын ишеткәндәй булам. Утырдым көймә түренә, карадым су төбенә. Утырдым көймә түренә, карадым су төбенә. Су төбендә һич кара юк, хак язганны күрми чара юк. Юк, кирәк, искә төшермик. Иясендә калсын. Хәзер инде бик күп яңа җырлар туды, яңа гадәтләр, йолалар пәйда булды. Хәзер инде кияү белән кәләшне дә ак келәттә 3 көн буена ябып тормыйлар, туйның түренә менгезеп утырталар. Әмма мәңге үзгәрми торган бер нәрсә калды. Ул кешенең яшьлеге, кешенең мәхәббәте. Менә ни өчен Җискыңгырау бик кадерле миңа. Аның көмеш, дәртле тавышында гүя яшьлек һәм мәхәббәт саклана. Әмирхан Илкинең бөтен иҗаты татар халкының язмышы өчен борчылудан, аның асылын сакларга тырышудан гыйбарәт. Аларның юлын балалар, оныклар дәвам итәргә тиеш. Әлеге фикер аның әсәрләрендә төп урынны биләп тора. Үзенең тормышында да гаиләсе зур терәк булды. Бүген, кадерле дуслар, безнең арада Әмирхан аганың кызы Флүрә ханым да утыра. Ул да күптән түгел генә үзенең улы гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Әйдәгез әле дуслар, без дә бүген аны алкышлап котлыйк әле. Әсәр басып чыкты, бик нык тәнкыйтькә очрады. Үзе барында. Һәм бик авыр тәнкыйтькә очрады. Партияның иң көчле чагы ябырылдылар моңа инде. Ниндидер бер буржуаз идеология тарата дип мышында инде. Һәм исән кешеләр анда инде исемнәрен дә атарга мөмкин, ләкин кирәк түгел инде. Менә шуны үткәргән кеше ул. Аның өстенә һәрвакыт кылыч тора иде. Чөнки ул мирзалар нәселеннән. Чөнки ул дворян. Аның нәселе Алтын Урдага хәтле барып тоташа. Этик Терегуловлар белән Еникиевлар иң борынгы нәселләр. Менә шушының бик нык авыр кичерде. Ул да бик йөрәге җәрәхәтләнә торган кеше буларак, менә шушы гаделсез тәнкыйтьне ул вакытта инде обкомнар бик көчле иде. Менә дөресен әйткәндә, хәтта аңа кулга алырга мөмкинлек дәрәҗәсендә тәнкыйтьләделәр. Менә шушыны җәрәхәтләр буенча да ул бик авыр кичерсә дә түзде һәм аны яклап чыгучылар да булды. Һәм ул котылып калды. Һәм аның саз чәчәге дә әйтелмәгән васитәле классика. Заманны тоеп, аңлап иҗат иткәндә генә язучы әдәбиятта үз урынын таба. Әмирхан Еники татарының шундый олуг әдиби иде. Үзенә хас сурәтләү алымнары белән ул үзенең әсәрләрендә хакыйкатьне курыкмыйча турыдан-туры әйтә белде. Аның өчен аны тәнкыйтьлиләр, 60-нчы еллар башында бөтенләй читкә этәргә дә тырышалар, ләкин ул үз юлыннан бер кайчан да тайпылмады һәм
Әйдәгез әле менә хәзер әдипнең үзен тыңлыйк әле. Халыкта мал иясенә ошый дигән әйтем бар. Мин һәр эштә гадилекне, табигыйлекне яратам. Һәм әсәрләрем дә мөмкин кадәр табигый итеп язарга тырышам. Мин шулай ук ачык, ихлас булуны яратам. Һәм әсәрләремдә дә фикернең ачык, хисләрнең ихлас булуына омтылам. Аннары мин ялганны, ялагайлыкны бер дә яратмыйм. Һәм язган чакта алар начар иш шикелле әсәрләремә үтеп кермәсен дип сакланам. Яна мин бер кайчан да алардан арынырга тырышып яшәдем. Шулай ук чыгымчы аттай буразнамны еш кына үзем бозып ташлый торган гадәтем дә бар. Сос чәчәге һәм әрәшә кебек әсәрләрем әнә шундыйлардан булды. Соңгысын әле бик озак еллар буена китап итеп чыгара алмыйча идә беттем. Китап итеп басылып чыккач та ул тәнкыйть утына юлыкты. Ә бер философ исә аның тетмәсен тетеп ташлады. Хәер, яклап чыгучылар да булды. Андыйлар аеруча яшьләр арасыннан иделәр. Кыскасы, мин әдәбиятка бик авырлык, бик озак кердем. Шактый вакыт әле мин үземне язучы дип атарга кыймыйчарак йөрдем. Инде миннән ярый аңладык, менә соң үзең язучы буларак язмышыңнан канәгатьме дип сораулары мөмкин. Тулайым алганда канәгать әлбәттә. Минем язганнарымны язучының язган әсәрләрен укучы яратты. Аларны укучы кабул итте. Ә мин моны язучы өчен иң зур мөкафәт дип саныйм.
Бәдірхан енеке. Рәшә. Рәшидәнең качу зөфәрне тамырыннан кискәндәй итте. Атнауын көн ул аңгыратылган балык шикелле, әйле-шәйлерәк бер хәлдә йөрде. Кая барса да, нишләсә дә, аны Рәшидәнең соңгы минутта шундый бер җан өшеткеч, ачу нәфрәт белән аңа каравы һич күз алдыннан китмичә азаплады. Нинди тирән упкын алар арасында яткан икән. Ул шуны ничектер алдан күрә белмәгән. Кытышкыч, сукырлык. Хәзер инде аңа көн кебек ачык. Рәшидәгә әйләнергә теләве бөтенләй нигезсез. Кысыр бер хыял гына булган икән. Менә шул хыял җимерелде дә төште. Китте, югалды Рәшидә мәңгегә, бөтенләйгә. Хәйр, Рәшидәнең югалуы белән килешергә дә, акырлап онытылырга да мөмкин булыр иде. Тик шунысы яман. Сизгер күңелле яшь артистка ничектер аның үз-үзенә ышанычын какшатып китте. Гомерендә беренче мәртәбә ул үзенең киләчәгенә шикләнеп, шымланып карарга мәҗбүр булды. Рәшидә бит аның үзеннән генә түгел, ул вәгъдә иткән тормыштан да гүя куркып качты. Рәшә булып чыкмасын диде. Рәшә. Рәшә. Менә нәрсә куркыныч икән. Һәм Зөфәр күбрәк шуны уйлап борчылды. Шуңардан шымланып йөрде. Рәшә дигән шул алдакчы томанны ничек тә күз алдыннан куарга тырышты. Ләкин күпмедер вакыттан соң ул яңадан салкын аклына кайтты. Ни өчен әле мин бу кадәр каушап калдым, диде ул үз-үзенә ачуы килеп. Шул хыялый бер хатынның киртә җимерүеннәнме? Ни беләсең ул? Нәрсә күргән ул? Гади бер хакыйкатьне аңламый шул. Һәркем үз бәхете өчен көрәшә. Һәркем тормышын үзе теләгәнчә корырга омтыла. Байрак, иркенрәк, рәхәтрәк яшәргә теләүче әллә ул гынамы? Юк. Алар күп, бик күп. Бөтен дөнья, бөтен галәм. Бәс, шулай булгач ни өчен мин үземнең теләкләремнән баш тартырга тиешмен? Ни өчен мин дә бу дөньяда үзем теләгәнчә яшәп калмаска тиешмен? Әллә минем кулымнан килмәсме ул? Юк. Килер, Аллаһым бирса, килер. Рәтен җаен табарбыз без аның. Өркетмәсеннәр. Шулай диде ул үз-үзенә тискәре бер үҗәтлек белән. Һәм шушы юлында ничек тә ныгып калырга тырышты. Аның юлы сызылган. Каягын алып чыкмасын, ул инде аңардан чигенмәчек. Юк,
чигенмә яшәк. Әмма күпме генә ул шулай батырланмасын, теге электән үк күңел төбендә яткан, шуның өстенә Рәшидә дә көчәйтеп киткән курку шомлану барыбер бетмәде. Бу курку шомлану аның тырыш, уңган, хәйләкәр, ялагай табигатының астарлыгы булып кала бирде. Ике айдан соң ул гамбәр туташка әйләнеп ташлады. Кыз ичмасам, диде ул үзен тынычландырган булып. Гамбәр туташта бик бәхетле иде. Очлы яклы, мөлаем йөзен кечкенә көнбагыштай күтәреп Зөфәренә хуҗам дип карап кына тора иде. Ләкин Зөфәр аңа беренче көннәрдән үк шаяртып булса да әйтеп куйды: сиңа арчыгым башыңны түбән иеп йөрү күбрәк килешә, диде. Шулай итеп яшәп киттеләр. Зөфәр дөньясын дер селкетеп туй үткәрде. Кичләрен зур йортның барлык тәрәзәләре ялт итеп торды. Шулай, диде ул үз алдына, тормыш бу. Исәп белән торырга кирәк. Әйе, бары тик исәп белән. Исәп белән. Исәп белән кадалып киткеле. Кешеләрнең һәр берсенең хәтерендә үз Әмирхан Еники яши. Минем дә хәтеремдә шундый Әмирхан Еники яши. Һәм бу Әмирхан Еники әлбәттә затлы, зыялы, гыйлемле татар морзасы. Ул морза үзенең иҗаты белән татар аңын үзгәрткән кеше. Ул вакытта студентлар Совет чоры Гадел Күтү урамындагы 3-нче тулай торакта яшиләр, мин дә шунда яшим. Һәм безнең бик матур әдәби берләшмәбез бар, Әллүки. Без атна сайын булмаса да айга бер тапкыр шунда аерым кешеләрне чакырабыз, шигырь һәм сәнгать кичәләре уздырабыз. Менә көннәрдән бер көнне шундый кичәләрнең берсенә Әмирхан Еникины чакырырга уйладык. Һәм бу чакыру эше миңа төште. Һәм билгеләнгән вакытта Әмирхан ага Еникины фатирыннан алып, шушы тулай торакка алып килдем. Һәм Әмирхан ага Еники безнең алда 1 сәгатьтән артыграк безнең белән сөйләште. Үзе хакында, үзенең бала чагы, туган җире Башкортстан, әти-әнисе турында сөйләде. Үзенең ничек сугышка китүе, ничек яза башлавы, аерым бер әсәрләренең язылу тарихы, аларның басылмау тарихы, үзенә әдәби мөхиттә һәм җәмгыятьтәге мөнәсәбәт хакында сөйләде. Һәм шул вакытта кызыклы һәм безнең өчен бөтенләй көтелмәгән фикерләрне әйтеп куйды. Мәсәлән, ул булай диде: сугыш башлангач, минем дә сугышка алыну мәҗбүрияте килеп басты. Ләкин мин өйдә инде картаеп кына мине дөньяга китергән әтикәй белән әнекәйне карап торган бер бөртек аларны картлык көндә тәрбияләргә улыйды. Шуңа күрә мин сугышка теләп китмәдем. Һәм сугышта миңа исән калырга кирәк иде. Чөнки мине өйдә әтикәй белән әнекәй көтә иде, диде. Әлбәттә, совет идеологиясендә тәрбияләнгән безнең өчен бу фикер шактый кискен яңгырады. Без аны ул вакытта кабул итеп тә бетермәгәнбездер. Ләкин еллар үткән саен әлеге фикернең дөрестлеге һәм әлеге олпат ил агасының шул фикерне курыкмыйча комсомол, пионер һәм партияга кереп баручы яшьләр арасында әйтә алуы мине сокландыра.
Американники татар театрының туғрылыклы дусты иде. Аның театр белән бәйләнеше озак еллар дәвамында үзелмәде. Премьераларга рецензияләрне дә ул даими рәвештә язып торды. Театрыбызның йөзек кашы булган Зәңгәр шәл спектакле 56 елда кабат яңадан сәхнәгә менгәч тә Әмирхан ага матбугатта үз тәэсирләре белән тамашачы белән уртаклашырга мөмкинлек таба. Татар драматургиясында һәм театр сәнгатендә зур эз калдырып киткән Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәле соңгы мәртәбә моннан 22 ел элек уйналган иде. Тинчурин драматургиясе театрыбызда үзенә бер чор тотып килде. Кайсы гына әсәр уйналмасын, тамашачаны һәр вакытта көтеп алды. Һәр спектакль диярлек үзенә бер вакыйгага үрелде. Бу уңышның төп сәбәбе ул әсәрләрнең таза һәм халыкчан рухта булуында. Зәңгәр шәл шын мәгънәсендә халыкчан әсәр. Бу халыкчанлык аның эчтәлегендә генә түгел, аның бөтен рухында чагыла. Кәрим Тинчурин борынга улны бик белеп һәм нечкә тоеп сүрәтли. Тинчурин теле үткер, тапкыр, әйтемнәргә, афоризмнарга бай, ләкин драматург вакыт шаманы югалтып җибәрә. Сүз уйнату белән мавыгып китеп, артыгын әйтеп ташлый. Әсәрдә тиргәшү сүзләре күп, аларның бик урынлы әйтелгәннәре белән беррәттән телдән урынсыз ычкынганнары да бар. Алары колакны җырта. Аннан соң мәрхүм Тинчуринда берникадәр натурализм белән мавыгып китү. Кайбер типларны, күренешләрне артык күпертеп җибәрү шаукымы бар иде. Күп кенә әсәрләрендә бу әйбер сизелә. Шул исәптән Зәңгәр шәл дә бу кимчелектән азат түгел. Биредә зәвыкны иң нык рәнҗеткән нәрсә ул да булса хайвани хисне күперткән сүзләрнең һәм күренешләрнең шактый күп булуында. Мәсәлән, Ялчы Галәвинең Мәйсәрәгә карата әйтелгән алама сүзләрен Ишан хәзрәт Аллаһы буйырса монсыннан да безгә гашыр чыгарыр әле. Һичшиксез сызып ташларга кирәк иде. Чөнки Мәйсәрәне чын күңелдән яратып, кызганып утырган тамашачыны мондый сүзләр чиркандыра, рәнҗетә. Шулай ук Галәвинең Заһирәгә карата артык хирисләнеп китүен дә бетерергә. Яки һич шугында бик нык шикләргә кирәк иде. Һәм гомумән бу абзыйны салкын суга батырып аласы бар. Һәм инде Ишанның үзенә килгәндә дә шаманы онытып җибәрмәскә кирәк иде. Беренче пәрдәдә бу изге карт Мәйсәрәне күргәч тә үзенең асыл эшен фаш иткән иде. Шуңа күрә икенче пәрдәдә аны тагын кабатлап күрсәтү, әлбәттә, ул кирәксез. Артык. Артистларга килгәндә бөтен рольләргә дә тиешле кешеләр табылып беткән дип әйтеп булмый. Булат ролендә Азат Аббасов җырчы буларак яхшы. Әмма уены йомшак. Аңа ничектер сәхнәдә яши белү җитми. Хөсәйн Уразиков Ишан ролендә әйбәт уйный. Тәҗрибәле карт артистның һәр хәрәкәте үлчәнгән, табигый, дөрес. Шулай ук Нәҗип Гайнуллин да Җиһанша ролендә әйбәт уйный. Аның явызлыгын, кансызлыгын, тупаслыгын артист шактый көчле күрсәтеп бирә белде. Эпизодик рольләргә килгәндә ат караган Фуат Халитов аеруча осталык белән башкарды. Заманында бу рольне мәрхүм Шакир Шамильский тиңсез уйный. Фуат Халитов остазыннан һич тә калышмый. Зәңгәр шәл заманында театрыбызны бизәгән бөтен бер плеяда һәм сәнгать эшлеклеләре һәм артистлар исеме белән бәйләнгән. Салих Сәйдәш, Зәйди Солтан, Айдар Сиддиков, Нәфига Арапова, Шакир Шамильский, Рукия Кушловская, Галия Кайбицкая. Менә кемнәр
Зәңгәр халыкның сөйіп қарый тұрған спектакль итеп тудырды. Тирән рәхмәт хисе белән бүген аларны искә аласы килә. Аларның күбесе юк инде. Ләкин алар тудырган сәнгать яши, сәнгать үлемсез. Татар шәр сәнгатенә дә битараф түгел иде. Аның торышына үз мөнәсәбәтен ул һәр даим белдереп торды. Күренекле җырчылар турында мәкаләләр язды. Аның иң яраткан җырчысы мөгаен Фәридә апа Кудашева булгандыр. Әйдәгез әле дуслар, бөек җырчыбыз турында, бөек әдипнең фикерләрен яңадан тыңлыйк әле. Мәкалә 57 елда язылган. Талантлар күп төрле була. Көчле талант, якты талант дибез. Әмма һәр талантны билгели торган төп бизмән бар. Ул да булса, халык тарафыннан танылу. Менә шул хакыйкатьтән чыгып караганда, Фәридә Кудашева һич шиксез халыкның күңел түренә кереп, үзенә ныклы урын алган җырчы. Бу җәһәттән мин аның безнең Гөлсем Сөләйманова белән янәшә куяр идем. Хәтта Сәлих Сәйдашев белән янәшә куюдан да тартынмас идем. Фәридә Кудашева да
искиткеч моң байлыгы бар. Йөрәге аның гөл кибеп торган моң шишмәсе кебек. Нинди генә көйне җырламасын, ул иң элек моңлы иттереп җырлый. Әгәр Фәридә моңнан мәхрүм булса, җырчы булудан да туктар иде. Ә бит бүген моңсыз килештә сәхнәгә менүчеләр бихисап. Ләкин табигать тарафыннан бирелгән бу бай моңны тыңлаучыга җиткерә белергә дә кирәк бит әле. Сез ул җырлаганда көйләрнең күчеш һәм борылышларына колак салып карагыз. Шишмәнең агышы бер генә урында да тукталып калмаган кебек, Фәридәнең тавышы да нинди генә күчеш баскычларын үтмәсен, өзелеп нитеп калмый. Гаҗәеп бер табигыйлек һәм җиңеллек белән ага да ага ул. Фәридә Кудашева үзенең җырлары белән безне тирәнтен дулкынландырды һәм сөендерде. Сандугач сайравыннан туеп булмаган кебек, аны тыңлаудан да туеп булмый. Күпме генә җырласа да. Шын талант бик кадерле нәрсә. Шуңа күрә дә аның озак, бик озак саклануын гел теләп кенә торасы килә. Хәтта борчылып та. Ni
Мақтауға да, тәнқидке де бик сақ кіші еді. Һәм хәтта әйтер идем, саран кіші еді дип. Ул аны мырза дип йөртәләр артында. Андан ул мырза дигән сүздә әзрәкенә аннан көлү дә бар иде, ситтә йөргән өчен, шул вакытта улылау да бар иде, затлылыгы өчен. Ул минем күңелемдә Әмирхан абый затлы, талантлы шәхес булып киреп калды. Нинди, халкы нинди булса да. Сәбәбе ни өчен ул бик аз яза иде. Әйтәләр хәтта көненә бер җөмлә яза дип. Бер биттә түгел, бер җөмлә яза дип әйтәләр иде. Әмма ләкин Әмирхан абыйның язганнарында инде бер сүзен дә алып булмый. Ул менә кирпич белән чагыштыру бәлки дөрес түгелдер әдәби сүзне. Кирпич тизгән кебек тизеп бара менә. Ничек бал кортлары керәз ясыйлар, бал кортлары. Менә шушы керәзне ул шундый матур иттереп ясый Әмирхан ага. Аннан бер сүзен дә алып булмый. Әмирхан абый күп язмады әдәби әсәрләрне. Аның жанрлары да зур түгел. Хикәя, озын хикәя. Озын хикәя дигәне безнеңчә повесть инде. Һәм ул кеше күңеле турында язды. Бик алай тарихта тирән киреп тормады, Казан ханлыкларына кагылып тормады, шукындыру репрессияларга киреп тормады. Аның дөньясы кеше күңеле иде. Һәм аның иҗатының тажы ул әйтелмәгән васият. Татар милләте яшәгән вакытта әйтелмәгән васият яшәячәк. Монда бөтенесе бар. Монда моңлы, сагышлы, үзәгеткеч тел дә бар. Менә сез карагыз ничек башлана. Дала буйлап кылганнар йөгерә, кылганнар йөгерә. Нинди матур итеп әйткән, кылганнар йөгерә дә йөгерә түгел бит. Һәр сүзе урынында. Теге балкырты керәз ясаган кебек. Аның истәлеге дә әйтелмичә калган васият агабинең. Агаби үләргә ята. Әйтә, менә монда сандыгым ди, сезгә калфагым ди. Сезгә шушындый балалары аңламыйлар аның телен. Агабинең телен аңламыйлар. Моны Әмирханнинки 50 ел элек әйткән. Килер шундый заман, безнең сандыклар беркемгә кирәк булмас. Безнең телебез, калфакларыбыз беркемгә кирәк булмас. Бүтән милләт агаби хәлендә калырга мөмкин дип Әмирханнинки 50 ел элек әйткән. Ишарә. Һәм мин тагын бер тапкыр кабатлап әйтәм, бу хәтта Әмирханнинкинең үзенең әйтелмәгән васияте милләткә. Әйтелмәгән васияте һәм без аны аңларга тиешбез, дөньяга тапшырырга тиешбез. Әйтәм бит менә мин аны дугаларымнан калдырмыйм, хәтта минем турыда тәнкыйть итсә дә, Әмирхан абый хаклы булган, Әмирхан абыйның урыны җәннәттә булсын дип, мин аны хәзер дә дугамнан калдырмыйм. Әмирханнинки иҗатында төп урыннарның берсен тоткан әсәрне бүген искә төшермәсәк дөрес булмасты. Әйтелмәгән васият хикәясе турында сүз бара. Милли тамырларыбызны югалтып, дүнгәнәккә әверелүебез турында үзенә хас сурәтләү чаралары белән язылган әлеге әсәр гүя моңсу поэма. Бу хикәяне язу турында ул булай дип искә ала. Мин татар язучысы. Әмма башкорт корткасы агаби язмышы турында башкорт язмаганны мин яздым. Әйтелмәгән васиятне хәзер кем генә белми. Ул чын мәгънәсендә классик әсәр. Ике әдәбиятның уртак хәзинәсе бер заманда да онытылачак һәм югалачак түгел. Йомшак кына җәйге җил исә. Дала буйлап кылганнар йөгерә, кылганнар йөгерә.
ефәк чукларын еш кына селкетеп, акрын гына кыштырдап, бик тырышып һәм бик кабаланып йөгерә иде алар. Кылын булып уйнаклап шул кылганнар артыннан чабасы килә. Дала буш, дала киң, җир җылакай. Шаян җилкәй биттән сөя, рәхәт. Ой, рәхәт тасын. Һәм бик яман су. Нигәдер бик яман су да шул. Шагыйрь әйтмешли, шушы далада йөгереп уйныйсы, ятып йөгыйсы килә шушы киң буш моңсу башкорт даласында. Әнә көмешләнеп дулкынланган кылганнар арасында ак яулык бүркәнгән, алъяпкыч бәйләгән, күлмәген ыштан бөрмәсенә кыстырган бер кечкенә буйлы гына бер әби кизәк җыеп йөри. Сул беләгендә аның кечкенә генә бер иске генә чиләк, уң кулында нечкә генә таяк. Шул таягы белән чиләмнән кизәкне әйләндереп ала да, иелеп алып чиләгенә сала. Тагын як-ягына каранып эзләп китә, тагын кизәкне тапкач, шул кизәкне чиләмнән әйләндереп ала да, тагын чиләгенә сала. Ләкин соңгы арада бу авыл тирәсендәге чиләмлектә кизәкләр бик аз табыла. Колхоз төрекләре монда хәзер йөрмиләр, ә шушы кечкенә генә авылның үз бузаулары салынган белемнәр күпме генә соң. Далада утын дигән нәрсә бик кадерле нәрсә. Шуңа күрә дә ялгыз әби 2-3 көндә бер чыгып, шушы кизәкләрне җыеп кайта. Борынгыдан килгән бер гадәт. Аннары кизәк казан астына бик килешә. Ул ашны әкрен генә кайната, ә үз җаена әкрен генә пешкән аш бик тәмле була бит инде ул. Әйтерсең лә ширә мисесенә башка. Тик менә соңгы арада әбинең хәле бик үк әйбәт түгел әле. Картлыгы җиткәнме, берәр шир зәхмәтеме шунда, гел менә тәне авырайып, кул-аяклары сызланып, йөрәгенең хәле китеп тора. Ара-тирә ишетеп тә җибәрә, яки тик томалга яндыра да башлый. Үзенчә мәтрүшкәсен ниен ишкәләп ятып та ала, ләкин барыбер рәткә кереп китә алмый. Менә бүген дә кояш шактыйны кыздыруга карамастан, аның зәгыйфь тәне эчендә буз яткандай гел туңдырып тора. Булмас ахры. Кайтырга кирәк ди ул үз-үзенә иренеп кенә. Һәм чиләге кизәк белән тулмаса да, авылга таба борыла.
millet bulundan to'xtamas degan so'z. Tatar bo'lib qolacak. Boshqa millet kishisi shulay boshqa millet bo'lib qolacak. Millet xalq yo'g'alab turgan aybir tugul. Vatanni yo'qotgan. Süt kalır vatan gider. Bu bizden yazmışımızda tutturup eyleyler. Bizde süt kaldı, biz millet, biz halk. Bu biz vatanımızın yoğaltkan halk. Derdemek bana şuna yeter. Bizden til, aslında gün görüş, turmuş dili deyiz. Şu tilde söyleşülerinin uzara anlaşu, fikirleşu tili. Onun fonksiyası mana şunun bilen gerek şekillendi. Bu için onun sebebi başak bitinde bizim devletimiz yok, hakimiyetimiz yok degende üstelimizde biz devlet işleri alıp varmıyoruz. Üstelimizde fen teknikini özleştirmiyoruz. Biz bir barımızda avuldan çıkan kişiler. Ben özümde avulda doğan kişi. Lakin köpten avuldan ayrılan. Hem bizim yazışçılarımızın 70-80% şulay avuldan çıkan kişiler indi. Köpüsü avuldan ayrılan. Mana bu tüp negizini unutup hem yo'g'altuv. O bizga ko'ra baxtsizlik, fojia. Biz mana shu tomirimizdan ayrildik. Ana gitgan kishi unutgan tug'an ovulida, yurtida, otasida, babasida. Sonunda o'quvchilar tarafından bik de yoratib qabul etilgan tag'in bir asarni esga tushirasi kelar. Muhabbat hisin ulug'lagan, ilahilashtirgan asar. Ayım, yürek sırrı basılıp çıkkandan soң, Amirхан Yeniki okuşlardan bir küp hatlar ala. Zühre'nin facialı muhabbeti әлеге eserini okugan bir kimni de bir taraf kaldıra almıyor. Amirхан Yeniki, yürek sırrı. Әти белән сөйләшкәннән соң, мин ничектер усалланып киттем. Бәгырем катты. Каяндыр тәвәккәллек килде. Һәм бүген үк Нәҗипкә барысын да әйтеп, эшне бер юлы бетерергә булдым. Әлбәттә, мин Нәҗипнең мине дөрес аңлавына ышанмый идем. Бу кадәрсе минем өчен барыбер иде инде. Тизрәк белсен дә, тизрәк бетсен. Озакламый ул килеп тә җитте. Мин әйдә һавада йөрик дип аны урам буйлап алып киттем. Нәҗип үзен шулай каршы алуга гаҗәпләнеп, нәрсә, әллә өйдә берәр күңелсез хәл бармы дип сорады. Мин әйе, бар дидем. Нәрсә, әллә Заһид апа авырыймы? Мин бераз дәшми тордым. Нәрсәдән башлап, ничек итеп әйтергә соң? Ул бит инде миңа шактый якын булып әверелгән кеше. Булачак ирем. Әнә ул ничек борчылып минем әнием турында сораша. Ә мин аңа хәзер коточкыч нәрсә әйтергә тиеш. Кинәт йөрәгем авыртып кысылып куйды. Үкенүдерме, икеләнүдерме, белмим. Тик нәрсәдер бәгыремне тырнап алгандай булды. Бер мәлгә үземне аның каршында искиткеч гаепле итеп хис иттем. Ләкин әйтергә кирәк. Баскан урынында җир йотса да әйтергә кирәк. Ничек тә гадыйрак, тынычрак булырга тырышып, бездә җитдирәк хәлләр булды шул әле дидем. Нәрсә тагын? Безнең туй булмаска тора бит, Нәҗип. Ничек алай? Кем аркасында? Мин тирән итеп тын алдым. Минем аркада. Синең аркада? Аңламыйм, хоть убей. Мин сиңа чыкмаска булдым, Нәҗип.
Нәжип бағанаға келіп бәрілгендей, көзлерін еш-еш йомғалап алды. То есть как? Миңа? Ул бармағы белән күкрәгенә төртеп күрсәтте. Миңа чыкмаска? Шутишь, что ли? Юк, шаярдым, Нәжип. Дөресен әйтәм. Что за чертовщина, диде ул туктап. Как понять? Ни өчен? Мин аның кешелек намусы уянмасмы дип, мөмкин кадәр йомшак иттереп дусларча аңлатып бирергә теләдем. Нәҗип, зинһар өчен мине дөрес аңла. Һәрбер өйләнешенең дә нигезендә чын мәхәббәт ятырга тиеш. Ә миндә үзең дә сизгәнсеңдер инде, сиңа карата бер кайчан да чын тирән ярату булмады. Мин бик озак газапландым, бик күп уйландым, һәм менә сине ярата алмавымны белгәч, сиңа чыкмаска дигән фикергә килдем. Ә вәгъдә? Эш вәгъдәдәме? Соң сүз бит безнең киләчәк тормышыбыз турында бара. Ә яратусыз ул ярсып мине бүлдерде. Вәгъдә бозу подлость. Это во-первых. Во-вторых, яратмагач вәгъдә бирмиләр аны. Мин гаепле дидем, мин әкрен генә башымны иеп. Ләкин мин бит ышанган идем, яратып китмәмме дип ышанган идем. Ни эшлим, минем ихтыярымда түгел бит ул. Нәҗип сабырсызланып чырайын сытты. Тагын усал сүзләр әйтеп ташлады. Ә мин инде белсен инде барсын да тизрәк дигәндәй ашыгып аны бүлдердем. Аңла, Нәҗип. Талашудан файда юк хәзер. Мин бүтәнне яратам. Нәҗип кинәт сүзсез калды. Йөзе бердән таштай катып киткән кебек булды. Тирән итеп еш-еш сулый башлады. Күпмедер шулай телгә килә алмыйча торганнан соң, бу үз алдына әйтеп куйгандай. Понятно, диде. Һәм үзенең салкын тәкәббер кыяфәтенә кереп, прокурор шикелле сорау алырга тотынды. Күптән инде сез бүтәнне яратасыз? Ә мин җүләр аны моны байламыйча юашланып кына җавап биреп бардым. Юк, бик күптәннән түгел. Кем инде ул? Бер хәрби кеше. Так. Кайда таныштыгыз? Анысы сиңа нигә кирәк инде? Гафу. Бу минуттан мин сезнең өчен син түгел инде, диде бу салкын нәфрәт белән. Мин башымны читкә борып, иренемне тешләгән килеш атлый бирдем. Кинәт Нәҗип минем каршыма чыкты да, туп-тур йөземә карап, сез просто диде. Ягъни хатын-кыз өчен иң авыр, иң кабахәт сүзне әйтте. Әйтерсең лә пычрак идән чүпрәге белән битемә китереп сукты. Үзе кисәк кенә борылып китеп барды. Ә мин йөрәгемне тоткан килеш баскан урынымда катып калдым.
Кешеле дәрья суы ташып акканда. Сүрмәс рухым һаман кешеле. Дәрья суы ташып Birinci tapqır Əmirxan abini koruğum. Күзге başqa əsərlərini desək də idarəyə Əmirxan abi kilib kirdi. Мен мұны bir qata күзәтәм. Əmirxan abi salmaq qına kilib kirdi. Motor qına ettirib oturdu. Toyağına mına şulaytып ике қолын қоя тұрған еді ол. Һәм мына шушылайтып басқа қарап қына фикерін топлап, кішілерні ақсақалдар шақына тыңдап отыра тұрған еді. Һәм инде аңа килеп җиткән вакытта, аннан ниндидер сүз сораган вакытта, күрен генә фикерен туплап, туктале бу балаларга бу әйтәсе сүземнең кайсы вариантын әйтсәм булар моны аңлар микән, кайсы белән мин буларга якынрак киләлермен микән дип, күрен генә салмак алдым белән генә салмак сүзләр белән генә сөйләп китә торган иде. Аннан соң бер кызык хәл сөйләсем килә. Biz яшьләр идарәдә утырабыз, ул вакытта biz әле бераз гына теге дөньяга кызыграк та караган чактар. Идарәдә утырабыз шулай безнең якын бүгенге секендә инде Аркайл Зайдулланы барыбыз да беләбез, Аркайл дустыбыз килгән, шортик киеп килгән. Шортик киеп килгән. Ул Әмирхан абый белән янәшә туры килде утырырга. Шуннан соң Әмирхан абый бит инде ул бит инде теге ничек дип әйтим, затлы, ни кеше булай гына итеп таягына таяган килеш булай итеп генә карап куйды. Аннан карашын икенче якка төбәде. Шуннан Аркайл инде ипләп кенә аягын берсе өстенә берсен куйды. Әмирхан абый тегенең аягына тагын бер күз төшереп алды да мен biraz sırxavlanıp duram ikən. Men bugün qaytırmın hələ, qaytırğa kirəkdir. Nərsədir sırxavlanıp duram dedi də, babay motoruna atlap işikdən şəv getdi. Mənə ondan zatlılıq anqıb duradır. Onun adamında var idi. Onun hərəkətində var idi. Evet. Ona көтәріліп қарарға қиын сынап тұрған еді mənə мен өзім. Ол шыннап da әдәбиятның ак сақалы деп ләхәтләндіріп ауыз тұтырып әйтіп бола тұрған ұлық шәхіс еді. Аның әсәрі де, әсәріне өзінің тұтышы да, яшайышы да Әмирхан Елекеші еді. Ол мұрза еді. Әмирхан Елекеші өзінің қаламдәшләре турында да бик күп истәлекләр язып калдырды. Аларны гади истәлекләр диясе дә килми. Һәр берсе мавыктыргыч бер хикая кебек. Әхмәт Фәйзи белән без күптәнге якын танышлар идек. Серләребез дә килешә иде. Мәскәүдә торса да ул Казанга бик яшь килә. Озак кына торып та китә иде. Бер килүендә ул тамсыкланган ризыгын исенә төшергәндәй миңа әйтте. Беләсеңме, Әмирхан? Минем ништә пешкән шулпалы бәлешле агач кашык белән ашысым килә диде. Аның мондый табигый теләген аңлау җитен түгел иде. Мәскәүдә бит ништә юк, кашык та юк. Ә бездә барысы да бар. Зур миштә, тирән табада, киҗеле ашъяулык белән агач кашыклар да. Хатыным Гөлсем шулпалы бәлешне бик әйбәт пешерә белә. Шулай булгач, мин Әхмәт Фәйзине сагынган тансык ашы белән сыйларга булдым. Очрашкач үзенә иртәгә син теләгән шулпалы бәлеш булыр, миңа килерсең диде. Ул бүлмәсе буйлап йөри, тамагын кыргалады, башын силеккәләп, кулларын угалады, хәтта «Ну, егет тә син малай» дип тә куйды. Мин әле
бәлішні ашау тәмірек болсын дейсең, өзің тілеген бірер дұсты да алып кел дедім. Икенші күнде Ахмет Фәйзи Салих Батталны ертіп түшкі аш вақтына келіп та жетті. Міне біраздан яңағына миштен шыққан, үстіне тастымал қаптанған, қабарып тұрған шолпалы бәлішні Гүлсім апағыз екі яғынан қалын шүпірек білен тұтып, күшке үстелге кетіріп қойды. Мен табадан тастымалны алып, ең башта өткен пышақ біле бәліштің қапқашын аштым. Аннары қырыйын әйілендіріп, кесіп, тұрақладым. Бәліш өз қаңыры біле ашалырға тиіш. Бәліш ішінен хош хисләр көтәрілді. Шағирлердің де бұрыннары киерілді. Yüzlerine ilham alametleri de çıktı. Yaş sarı bitimden, yana berengiden pişirilgen şulpalı beliş için zor kaşık bilen telinkelerine yüp saldım. İkişer kisep kırığına da koydum. Ayda güzel ağaylar, Bismillah'ınızı aytıp yetişiniz dedim. Lakin alar taşlanırga aşıkmadılar. Tüzdüler. Үзләре біле алып келген шифалы суны бірер рүмкі жібергешкіне бәлішті бейг әйбәтләп ұра башладылар. Белгілі енді, ауыз үз ішін үтәгенде тіліміз де тик тұрмады. Бәліш янында сөйләшу, өзіне бір тәмлі, өзіне бір қызықлы бит ол. Әхмет те, Салих та сөзге қойят жыр тапқырлар, бірсін бір сөздіріп, нелергіне ойлап тапмылар. Рифмылап сөйлерге де ұсталар Салих Батталның Түрікменстанның халық шағиры турында. Келіп кірді бір бабай, берді кір бабай дегені әлі де құлағында. Ахмет Фәйзинің де шәй күткенде бізге сөйлеген бір шиғри мәзәгі әлі де қатырымда. Көптен түгіл ол санаторийда болған екен. Ол елларны онда келген кішіні башта ванныға кірттелер. Шундан сыңына палатыға орнаштыралар еді. Міне Ахметні де бір шибергіне Анна исімді медсестра еңілік ванныға алып кірі. Ахметнің көңілінде еріксізден гіне төрт гіне yolлық бір шиғыр туа. Ол шуны бізге сөйлеп берді. Барып кірдім Аннаға, алып кірді ванныға. Тұрып бұла ваннысыз, шыдап бұлмай аннысыз. Қатылау өргеш жер үстіне Умырза яшыға арағыз Умырза яшыға Умырза яқалға Умырза ясуза
Çeşekler bilen jayalar yok min ulmesinem umar zayak umar zayak baya yok min ulmesinem umar zayak umar zayak Әдәлі достар, хәзір сөз Татарстан Республикасы Мәдәният министры орынбасары Дамир Данилұлы Нотфулинға берілі. Рәхмет етіңіз. Xayrlı kеш, қадірлі достар. Тарихи, мәдәни һәм әдәби мирас халкыбызның иң зур байлыгы. Һәм аны үстерергә зур өлеш керткән Әмирхан Еники кебек улуг шәхесләребезне искә алу бик мөһим. Ул безнең изге бурычыбыз. Бөтенләй үк бетмәгәндер әле бездә киң карашлы, тирән белемле, милли горурлыгын саклаган чын иҗади көчләр, дип әйткән иде Әмирхан Еники. Кадерле дуслар, Татарстан Республикасы Дәүләт Киңәшчесе исеменнән Минтимер Шәрипович Шәймиев исеменнән, Мәдәният министры исеменнән сезне сәламләргә рөхсәт итегез. Кызганычка каршы, хәзерге вакытта Россия президенты Владимир Владимирович Путин белән булган очрашуда сәбәпле Минтимер Шәрипович шәхсән катнаша алмады бу кичәдә. Хәзерге вакытта ул очрашуда безнең халкыбызның мирасны саклау өлкәсендә фикер алышу алып барыла. Безнең хәзерге кичәбез шулай ук безнең рухыбызны саклауга юнәлдерелгән. Халкыбызның биек улыбыз Әмирхан Еники исеме мәңге онытылмас. Ул калдырган әдәби мирас гасырларга җитәр. Рәхмәт. Шәрипович исеменнән чәчәкләр сценага. Бик зур рәхмәт. Әмирхан Еникинең каләмдәш дусларын искә алганда, Гомәр ага Башировны телгә алмый мөмкин түгел. Алар озак еллар аралашып, иҗатташ дуслар булып яшәде. Һәм Гомәр аганы Әмирхан Еники улуг әдип буларак кына түгел, улы җанлы кеше буларак та хөрмәт иткән. Уларның истәлекләрендә һәр вакыт киңәшчем, сердәшем дип атый. Һәм Гомәр Баширов вафатыннан соң ул көндәлегенә ул булай дип язып куйган. Гомәр абый кебек кешеләр бу дөньяга сирәк килә. Онытылмый торган шәхесләрнең иң затлысы иде ул. Гомәр Башировның искиткеч оста итеп язылган романнары, хикәяләре әле дә яратып укыла. Әмма ул халык күңеленә җирегән шишмә җыры белән кирип калган әдип. Әмирхан Еникинең дә әлеге җырны тыңлаганда күзләренә көн яшь тула иде. She
Әмирхан үйінеки көйіп қойған язушы ғына түгел иде. Ул җәмгыятебездә булган һәр үзгәрешкә үзенең мөнәсәбәтен белдерә килде. Ул һәр вакыт милләтебезнең яшәеше өчен борчылды. Телебезнең аянычлы язмышына йөрәге әрнеде. Әйдәгез әле бөек әдибебезнең менә бу хакта фикерләрен тыңлап үтик. 98-нче елда язылган бу фикерләр бүген бик вакытлы яңгырый. Татар халкының яртысы үз ана телен югалтты. Сәбәбе билгеле. Урыс мәктәпләре аша узган берничә буын үз телен онытты. Урыс теле генә төп тел булып калды. Без аларны хәзер маңкыртлар дип сүгәбез. Хәлбуки аларның бер гаибе дә юк. Киресенчә, туган телдән аерылулары үзләре өчен дә, безнең өчен дә зур фаҗига ул. Бу фаҗигадан ничек чыгарга соң? Моның өчен туган телебезгә яңадан кайтырга кирәк. Кайтыр өчен татар балалары һәммәсе дә 100% белән бары тик үз ана телендә генә укый башларга тиеш. Бөтен дөньяда шулай. Һәр милләт баласы иң элек үз телендә укырга, язарга өйрәнә. Безгә дә шул максатка ирешер өчен беренче нәүбәттә башлангыч мәктәпләрне ачарга һәм аларның санын күбәйтергә кирәк. Юк. Безгә татар гимназиялары, татар университетлары кирәк дип ялкынланып китүчеләр дә булды. Анысы да дөрес. Анысы да бик дөрес. Әмма адәм баласын укуын бит университеттан башламый. Мәктәпнең беренче сыйныфыннан башлый. Балаларны ана телендә укыта башлау безнең Татарстанда махсус закон нигезендә мәҗбүри булырга тиеш. Кабатлап әйтәм, сүз укыта башлау турында гына бара. Ягъни бала үз телендә камил укый яза белгәнчегә кадәр. Моның өчен 4 еллык башлангыч мәктәпне тәмамлау җитәчәк. Шуннан соң инде баланың теләсә нинди телдә укуын дәвам итәргә хакы булырга тиеш. Татарның урысча белмичә калу куркынышы юк. Ул аны белергә мәҗбүр. Хәтта уку йортларында 10-15 ел буена зубрит итмәсә дә, тормыш үзе өйрәтә ул. Урысларны татарча укытып азаплану бәрәкәтсез эш минемчә. 70 еллык ачык тәҗрибә шуны күрсәтә. Аннан халыкның 70-80% татарлардан гыйбарәт районнарда идарә итү эшләре фәкать татар телендә генә булырга тиеш. Бу бик табигый хәлдә баса. Шулай ук дәүләт органнары тарафыннан чыгарылган һәр төрле карар, закон да башта татар телендә язылып, аннан соң гына русчага тәрҗемә ителергә тиеш. Бит ул хәзер бездә киресенчә. Инде соңгы сүзем, телне эшләтә белергә кирәк. Гамәлдә ни кадәр күбрәк кулланылса, тел шул кадәр камилләшә. Bu yaşta indi altın balıktan derse soruyorsun. Indi eğer de o balık karşımdakiler kalsa, ben indi özümden büyürek başkalar için belki sorarım. Bana bugün günde edip, nefse beni borçlu, nefse benim gider, kaygıda ulandıra diyende borçlu. Bu da olsa, bana bizning turmushimizning g'oyat og'ir bo'luvi, strikli bo'luvi, qarshilikli bo'luvi, ruhiy yoqdan ingana boruvimiz, yimirlab boruvimiz, moddiy yoqdan hamanda bilginlikka tusha boruvimiz, bu ochiq masala. Mana shulardan sen oltin baliqqayim xalqimni mana shu mehnatdan
Менә шушы тирән кризистан чыгарга ярдәм итеп, бәлкем сорар иде. Kədərli dostlar, halkımızın büyük yazıcısı Əmirxan İniki'nin doğuna 110 yıl doluğa bağışlanğan edebi müzikal kişi tamam. Kişemizin ssenariy avtoru Erkayıl Zaydullah, rejissörü İldar Hayrulin. Kadirli tamaşaçılar, büyük ediplerimiz bizning ko'ngillerimizda yaşasın. Kelesi şıraşularga kadar sağ olunuz. Татар Информ 1990 yıldan beri Tatar hem Rus tillerinde yangalıklar hazırlıyoruz. Kompüter, planşet, smartfonda. Yangalıklar, fikir, күзәтү.